Хәзер актуаль әңгәмә сәхифәсендә 21-нче Иделем Акчарлыгы яшь язучылар бәйгесенең проза номинациясендә беренче урынны алган Рәфидә Галимҗанова белән коллегам Айзилә Батырханова аралашыр. Казанда 21-нче Иделем Акчарлыгы яшь язучылар бәйгесенең йомгаклау тантанасы узды. Талантлы яшь каләм ияләре поэзия, проза, балалар әдәбияты, драма номинацияларында көч сынашты. Быел бәйгегә Татарстанның 22 районыннан һәм Башкортстан, Удмуртия республикалары, Киров һәм Ульян өлкәләре егет-кызларыннан эшләр килгән. Проза номинациясендә беренче урын алган Рәфидә Галимҗанова студиябыз кунагы. Исәнмесез, Рәфидә? Исәнмесез. Иң элек әлбәттә сезне шушы зур җиңүегез белән котлыйбыз. Рахмәт. Бик актив кыз бит әле сез безнең, журналистикада да бик ныклы адымнар белән алга барасыз. Һәм инде менә язу эшендә дә бит әле уңышларыгыз бар икән. Бу сезнең өчен беренче тәҗрибәме? Юк, бу минем беренче генә тәҗрибәм түгел инде. Гомумән Иделем Акчарлыгы турында гына сүз барса, мин Иделем Акчарлыгында 3нче тапкыр катнашам. Беренче уңышым 2018 елда булса, хәзер инде менә бу икенче җиңүем. Ул елларда ничегрәк иде? Беренчелекне алдыгызмы? Ул елларда мин 2 номинациядә дә җиңгән идем. Беренче урынны алдым, ләкин балалар әдәбиятында алган идем. Жюри составы шулык, тәнкыйтьне дә ишеттек, дусларны да таптык. Бу елда инде шундый ук мөхит иде. Менә быелгы әсәрегез нинди темага багышланды? Проза номинациясенә мин студент тормышын чагылдырган язманы җибәрдем, ягъни үзем турында имтиханнар биреп йөргән, аннан курсташларым турында мәхәббәт темасыдан да яктыртылып китә инде. Шул хакта язган идем. Үземә якын тема булганга күрә, ул ихлас чыккан дип уйлыйм. Һәм бәлки шуңа күрә җиңүдә юлагандыр. Гомумән Иделем Акчарлыгы бәйгесе бит ул, аны теге ярыш дип кенә кабул итәргә кирәкми. Монда инде ничектер иҗади рух һәм инде дуслык җипләре бер-берсенә бәйләнә. Менә үзең өчен нинди яңалык ачтың быелгы бәйгедә катнашып? Иделем Акчарлыгы чыннан да ул яңа дуслар табу мөмкинлеге һәм иҗат итү, илһам табу урыны дип әйтер идем мин аны. Елдагыча анда яңадан яңа таныш булмаган кешеләр килә, яңа танышу. Мин нинди яңалык алдым дигәндә, әлбәттә инде яшь язучыларның иҗаты белән таныштым. Шулык шигърият мул, проза мул, драма әсәрләре мул, шуларны иҗат итүче үземнең яшьтәшләремне таптым һәм без бүгенге көндә дә аралашып торабыз. Икенчедән, мин мастер-классларында аерылып тора. Анда мастер-класслар да уздырыла. Һәм анда кунакларның, ничек дип әйтим, алар икенче яңалык алып киләләр безгә. Яңа иҗади очрашулар әзерлиләр. Менә шул ягы белән дә аерылып тора иде. Менә син бит инде яшьтәшләрең белән аралаштың, алар нинди темаларга иҗат итәләр? Анда ничек дип мәхәббәт темасы. Һәр вакыт әйеме? Мәхәббәт темасы күп. Гомерлек тема булып кала бирәйме? Аннан анда нәрсә дин. Дин темасы да бар иде, менә шунда әйтеп үтәргә кирәк. Әхлак, тәрбия дә бардыр инде. Гаилә. Гаилә темасы бар иде, һәм тагын берсен әйтеп узасы килә. Менә хәзерге яшьләр, шуңа игътибар иттем, хәзерге яшьләр күбрәк караңгылык турында, менә авыр вакыйгалар турында уйлыйлар. Менә шул хәрәкәт мул, якын кешеңне югалту, сөйгән ярыңны югалту, аерылышу, менә шул хакта да бар иде. Тетрәндерә торган язмалар да бар иде анда. Димәк инде оптимистик рухтагы әсәрләр аз иде. Читкә китеп бара. Рәфидә, без инде менә әйтеп киттек, син бит инде журналистика буенча, журналистика факультетында белем аласың, әйеме? Һәм менә шушы 2 юнәлешне бергә алып бару, ягъни да журналистикада мәкаләләр язу һәм инде менә мондый зур күләмле чәчмә әсәрләр иҗат итү, ул бер-берсенә комачауламыймы, ничек менә вакытны дөрес бүлә белергә кирәк икән? Минем иң төп илһам чыганак ул авыл. Һәм мин ялларда авылга кайткач хикәя язам. Мәкалә язмыйм, журналистикадан читкәрәк китеп торам. Күбрәк менә шул проза өчен инде үземнең күңелдә йөрткән хисләрне менә кагазга төшерәм дип әйтәсе килә, уйларымны. Һәм шуңа күрә берничек тә бер-берсенә комачауламыйлар, кисешмиләр алар икесе минем өчен 2 дөнья. Мин мәкалә язганда инде кирәк дип язасың бит инде ул материалыңны, ә монда рәхәт дип язасың. Менә укучыга кызык булсын, үземә кызык булсын. Рәхәтлек тудыра ул күңелдә, менә шуның шул хис өчен язасың аны. Ярый, бик зур рәхмәт, Рәфидә, әлбәттә инде сиңа алга таба да уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, без яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез.